Хатын-кыз бик уста пешерә белеп тә пешерергә яратмаса, бу начар. Әгәр инде хатын-кыз пешерә белмичә гел пешерергә атлыгып торса, бу тагы да начаррак диләр. Сәлам дуслар, ТМТV каналында кулинар шоу Тәмле кереш һәм минем уйлавымча, бездә бүген кунакта пешерә белүче һәм пешерергә яратучы яшь җырчы кызлар. Беренче керәшчебез Казан дәүләт сәнгать һәм мәдәният университетының 4нче курс студенткасы дип әйтергә кирәк. Яшь башкаручыбыз, яшь җырчыбыз Түбән Кама кызы Айгөл Рәхимова. Алкышлар, Айгөл, сәлам. Сәлам, Булат. Безнең студиябызда, күрүбезгә, кухнябызда дип әйтгәндә сине чын күңелдән шатбыз. Мин дә инде килүемә бик шатмын. Сезнең өчен үзем пешергән күчтәнешемне сезгә килә. Бу бит пирог әле һаман да кайнар. Бу нәрсә белән? Бу кәбестә белән. Кәбестә? Әйе. Нәрсә? Кәбестә. Айгөл, рәхмәт. Мин инде ышанып калам, без бергәләшеп чәй эчәрбез, әлеге тапшырыбызның ахырына дияме. Зур рәхмәт, мондый уңган икәнеңне белмәгән идем, шаккаттырдың. Так, инде әлбәттә синең оппонентың бүген таныш бул дип әйтик, һәм таныш булыгыз әлбәттә безнең телеэкраннар каршында утыручы тәмле керәшне күзәтүчеләребез. Шулай ук яшь башкаручы, яшь җырчы әле менә 2 ел элек кенә Казан музыка коллективын тәмамлап, хәзерге вакытта шулай ук Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать университеты студенты, заочный дип әйтәме? Ялгышмасам шулай бит. Заочный укучы, яшь башкаручыбыз Биектау кызы Алина Даутова. Сиңа да алкышлар. Сәлам, Булат. Сәлам. Менә сезнең тапшыруыгызга килүемә мин бик шат. Сезгә кечкенә генә күчтәнешләр алып килдем. Әйдә, монда бик күп күренә ахрысы күчтәнешләр. Менә шундый кечкенә генә кәсәләр. Бу кәсәләр бу нәрсә өчен? Булар бал салып та була моңа. Варенье салып та була, кайнатмалар. Салып була моңа. Һәм моңа салып чәй içеп тә була. Рәхмәт. Так. Тагы менә шундый салат алып килдем. Үзең ясаган, үзең тызлаган, үзең япкан. Үзем дип әйтмәс идем инде. Дөресен әйтим, моны минем күрше бер апам бирде. Хәтта әниңдә түгел. Сезгә бик күп, бик зур сәламнар әйтте. Барсаң Булатка дип, кем апаның исеме? Надия. Надия, рәхмәт. Булды, сәламнар исеп җитте. Аннан соң менә шундый сезнең интерьерыгызга бер матур гына. Монсы кайсы күрше бирде? Бусы күрше бирмәде, үзем. Үзем алдым. Рәхмәт. Үзем ясадым дип әйтмим инде. Әйбәт, күрдеңме, Айгөл? Күпме бер алып килгәннәр. Аннан соң менә инде җиңдем, всё. Менә кыяр. Кыярны без яратабыз. Бусы инде минем әнием ясады. Ниһаять. Менә аңа да сәлам. Әни, сәлам. Кыяр. Булар барысы әлбәттә безнең бездә урнашалар дип ышанып калам. Кыяр белән салат өчен әлбәттә мин җавап бирмим. Алар да тиешле урынын табачаклар. Кызлар, бик зур рәхмәт күчтәнәчләрегез өчен. Бүләкләрегез өчен, алар инде әйткәнемчә үз урынын табырлар. Без башлап җибәрәбез тапшыруыбызны һәм әлеге тапшыру шартлары буенча сез өстәлдә үзегез күреп торасыз. Инде әлбәттә монда студиягә килгәч тә инде сез күрдегезме, бераз уйлаштыргалагансыздыр дип уйлыйм. Менә әлеге азык-төлекләрдән, ризыклардан нәрсәдер оештырырга, әмәлләргә, пешерергә тиеш буласыз. Айгөл куркып калды, ахрысы күреп нишләргә икән нәрсәдән башларга дип әйтәм. Монда безнең бүген тавык ите бар әчтәрхан шикләүгә гөмбә күреп торасыз, кызыл татлы борыч, бар сыр, суган һәм Кытай кәбестәсе. Шулай берләр синдә, Алина. Кем беренче әйтә нәрсә әзерләгән? Беренче аш яисә икенче аш, нәрсәдер кыздырасың, пешерәсең, безнең бар хәтта духовкада. Нәрсә әзерлисез, нәрсә әзерли беләсез гомумән? Әле кызлар үз безнең яшь кызлар, әле кияүгә чыкмаган, әле тәк шаккаттырыгыз мине. Бүген мин мексиканский жульен дигән әйбер пешереп карармын. Так. Инде кызык. Мексиканча жульен булды, аңа өчен кирәк була. Тавык ите, гөмбә. Суган, ну, аңлашылды. Һәм калганнардан? Һәм инде бренди салатны. Салат ясыйсың. Әйе. Хатын-кыз әйтәм бит, ул эши бер ясый белә, беләсез бит, инде кызлар? Ишеткән бармы турыда? Шляпа, скандал. Салат. Менә салат. Салатны уйлатыр алайса шулай ук, Алина. Син инде хәзер җыласаң да, җырласаң да, йыгылсаң да мексиканча жульен ясый алмыйсың инде менә. Әйе, шул. Идеяны урлады. Икенче ашка токмачлы запеканка ясыйм. Токмачлы запеканка хәтта. Әйе. Димәк, токмаш кирәк булачак. Токмаш кирәк булачак. Әйе. Виноградка кирәк булачак. Так. Аннан соң Әйе, суган. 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 Суган.
Кәбістә? Кәбістә керек булмай. Yok, Кәбістә ол салат үшін украшение Так, olarak. Bizler дейсің. Bizler bizeyim. Андан Һәм? соң безгә кирәк булачак май, туз, бурыч. Кит аннан, туз бурыч та саласың менә. Әйе, туз, бурыч. Кирәк бит, Менә сен инде уңган кызлар икән. Яхшы. Аңладым, алайса син пешерәсең безнең. Андан соң әле салат. Хәерле Салат. иртә дигән салат. Хәерле иртә. Хәерле иртә, тәмле краш дигән салат булачак. Бирсен Ходай, мин дә сезгә уңышлар теләп калам кызлар. Мөшәһәдәгә югалып калмагыз, я менә кемдер сораулар булса. Миңа мөрәҗәгать итәләсез, нәрсәләр бәлкем турап та бирә алырмын, бәлкем дип әйтеп. Яисәм кабызып бирергә плитәләрне. Вакытыгыз 1 сәгать вакыт, якынча дип әйтик. Әгәр дә 5 минутка инде сыңарса куркыныч түгел. Иң мөһиме тәмле, татлы, баллы һәм безгә ошый торган, миңа ошый торган ризыклар пешерегез, яме? Чөнки соңыннан мин үзем нәтиҗә чыгарып, әлбәттә берегез җиңәчәк, берегез карарбыз инде ничек була ди. Китте кызлар, әйдәгез. Нәрсәдән башлыйсыз? Нәрсә эшлибез? Кем кайсын Миңа мөхәббәтнән? кәштрүл белән су кирәк. Булачак. Сиңа, Айгөл? Миңа кирәк. Миңа кирәк пешерүче берәр каян тавыр китерегез әле. Пешерүче түгел, камыр. Камыр. Тагын камыр. Камыр Хәтта кирәк миңа, әйе. Так. Так, пока что камыр гына. Камыр гына кирәк. Әйе. Тик камырдан башын дисең. Әйе. Ну беләсең, безнең суытка шундый теге тылсымлы ул. Анда нәрсә уйлыйсың? Кайбер чакта шулай бөтен ниберләр шунда барлыкка килә. Итеп карыйк, сиңа килгән уңайдан, әгәр дә Алина берәр нәрсә кирәк. Менә бит ул камыр. Бармы? Камыр әйе, бу бу катлы камырга охшаган, ярыймы? Катлы камыр. Ярыймы? Ясалган камыр. Инде ясалган, хәзер. Инде ясалган. Безнең белән дә эшләр башланып китте. Айгөл ни өчен байтырып турыйсың син аны? Мен шулай. Миңа кызык. Шулай кирәк дисең, шулай. Әлегә бөтен серләрне шишеп бетер. Мин гомумән кызлар эмес, сезне тапшырырга чакырганда бераз гына шикләнгән, им пешерә беләм икән бу кызлар дип. Чөнки сезгә кадәр безгә монда килүче кызлар алар бөтенесе инде кияүдә, гаиләләре бар, балаларын, ирләрен ашатырга кирәгеме? Кемдер инде 10 ел яшәгән, кемдер аннан да күбрәк. Вәт. Сез бит әле яшь кызлар, студентлар, гомумән пешерә беләсезме инде шуны сорап бирмәм. Ну, шунап та бик еш пешерергә дисезме? Айгөл син? Мин пешерә беләм, но бик еш пешермим, чөнки концертлар, Гастрольләр. туда-сюда. Yes. Шуңа күрә өйдә булганда пешерәм әлбәттә. Гадәттә Әйдә, нәрсәләр моны менә? җибәрик. Ну, камыр ризыгы пешерә беләсең икән инде. Моны без хәзер ничә градуска куябыз? 150 градус башта. 150. Әйе. Син мине шаккаттырасың градусларын да хәтта белеп, менә. Так, Алина, син, мин беләм, сез гаиләдә 2 бала үстегез. Абыең бар. Май салмыйсың әллә табага? Майсыз гына кыздырасыңмы? Менә. Бик оста пешерә белә. Күрәсеңме? Аның майы бит, аннары. Бәлкем диет одашый майсыз гына кыздыралардыр суганны, кем белә бит. Майы бар. Ул уже Нәрсә уже булган? кыздыра, что ли? Ул кыздырмый, но шулай да мин диге барбыр. Уже кыздыр. Майны кашын саласың. Менә майнан өстеннән салсам була бит. Шулай менә. Әйе. Син алай. Аннары бит мин аны моның белән итеп җибәрәм. Бугатып җибәрәм. Кашык тутала бу. Агач кашык. Моның белән. Юк, мин кабызыйммы сине табаны? Кызык, бүген бик кызык булачак ахырсында. Мин бераз кызларны өйрәтермен пешерергә бәлкем әйе. Агач кашык Бәлки икән. мәзрәк итерсең. Итермен. Итерсең. Зәйтирә кирәкме? Бөтенләй сүндереп куйрам мөмкин. Син турап салмый. Майын салгач кабызырбыз, Тистурим яме? мин, тистурим. Турый белгәч инде яхшы. Әйе. Инде Менә- җылый башларым. Кем Сугатнан. не турарга өйрәтте? Әйе, синең бар абыең, мин әле әйттермәдем. Әйе. Абыең инде өйләнгән, килен белән бергә яшибез дисең, шулай бит? Әйе. Өйдә бик аз пешергәнем дисең, шулай да. Абый өйләнгәнче, әле менә бала чакта үҗәле кухняда эшләргә туры килмәс сиңа бераз гына. Әнинең янында кайнашырга. Юк, бала чакта түгел инде, хәзер дә кайнашам мин мәзрәк. Нәрсә эшлисең? Эзләп. Чүп түгеп керәсең. Шуп түгеп түгел. Айгыр җылый тора. Кул яулык бирәмме? Мин дә җылый Әйе, башладым. шуңа тура тизрәк. Булат, үзең Мин дә йо. Өйрәнегез әле. Әйе. Эшләгәнегез минем өчен булса, өйрәнгәнегез үзегез өчен булыр ди. Мин менә күз икмәк пешерәм бит тәмле. Кайсы бер Бездә вакытта кысты менә белгән аны. килеп китә башка. Шулай. Нәрсә килә? Илһам? Шуңа кирәк. Илһам килеп киткәндә. Там килеп китә. Кухня илһамы килеп киткәндә. Алина күз икмәк Пешмәк пешерә. пешерәм мин. Бик тәмле булып чыга. Так, Сирәк пешерәм инде үзем. кирәк. Дөресен әйтим, инде Бик эләкме дисең? Бикләпме инде. Әни дә бирми миңа. Үзем пешерәм. Аңлашылды инде. Әни бик әйбәт минем. Майсыз суган кыздырга әлбәттә. Мин дә бик сирәк пешертерер идем. Шулай да өйрәтергә. Әни исеме ничек? Сирина. Сирина апа.
ешрак эшләтегез яме кухняда ешрак. Яхшы әлбәттә мин шаяртам бераз кызлар теге үпкәләштән булмасын. Шулай да инде көтәбез сездән кулинар шедеврлар. Як суганнарны турап бетердегезме? Әйе. Сине әниң өйрәттеме? Кухняда әби өйрәттеме ул вакытта? Кемнәрдер әйтә бит. Менә мин әбидә авылда өйрәнгән инде. Синең кайчан булды? Беренче тәҗрибәң аш-су бүлмәсендә. Бер миңа 10 яшь булгандыр инде, әле 10 түгел, ничәдер 8 менә 10 шундый. Шул вакытта, шул яшьләр. Әйе. Әни эшкә киткән иде. Мин безнең как раз каникуллар булган иде. Мин өйдә бер үзем калдым да аш пешерергә ойладым. Так. Пешердем. Нәрсәдән пешергәнсең син аны? Ит салдыңмы син? Ит салмадым. Ну нормально бу. Бәрәңге салдым. Әйе. Кара күмер, Юк. кара ипи. Кара будай. Әйтә. Кара будай, рәхмәт үзең әйтеп Әни торабыз. килде дә нәрсә соң бу дим әйтем аш. Балакаем диде дә китеп барды. Шуннан бирле сине әнинең кухняга керткәне юк. Юк, киткәне бар без аның белән еш кына икәү. Тәмле ризыклар пешерәбез. Минем әнием бик тәмле итеп пешерә. Әллә нәрсә уйлап чыгара ул шундый нахат. Интернет, әйе. Интернет түгел. Импровизация. Әйе, бик яш. Импровизация сиңа күчмәгән ахрысы. Ну, карарбыз инде, бәлкем күчкәндер, әйе. Бу тавыкны син ишәтәсең. Менә хәзер аны Кисәргә кирәк дисеңме? кисәргә кирәк. Үзе киселми микән ул дип. Юк. Яхшы, монда Алина безнең инде гимбәдә пешерә башлаган. Гомән Нәрсәне турыйбызга барысында. Нәрсә бар монда барысында турыйбызга. турап кыздырасың. Әйе. Так, кызлар, икегезне белән мин сез инде бала чактан фестивальләрдә, конкурсларда катнашкан кешеләр бит инде. Йолдызлыкта да катнаштыгыз икегез дә, әйме? Әйе. Катнаштыгыз Сандугач Кирле күңгә син ул фестивальдә катнаштың. Әйе. Алышмасам, син Айгөл. Анда катнашмадым. Әйе, менә гомән сезнең өчен иң зур фестиваль безнең эстрадада ул нәрсә? Фестивальләр күп. Татар җыры. Татар җыры. Менә шул татар җыры дигәннән гомән үзегез беренче тапкыр татар җыры фестивален кайдан ишеттегез, кайдан күрдегез? Беренче тапкыр мин 2010 елда Так. пирамида. Әйе, моңлашу үзәгендә. Әйе, шунда бардым. Там Аңар чит телевизордан караганың юк иде. юк, бер кайчан да караганым юк иде. Карый башладым һәм инде Син бардың. әлегә Әйе. бардым, утырдым, карадым, бик шаккаткан идем. Мин шундый бер кайчан да Андый матур бизәлешле. бизәлешле сәхнәләрне бер кайчан да күргәнем юк. Мин дә кичкенә вакыттан җырларга хыяллана идем. Так. Монда бөтен артистлар шу хәтле кызык иде. Әлегә һәр ел менә йөрим. Калдырмыйча йөрисең татар җырына. Калдырмыйча Ну, хыял бардыр бит инде, иң зур хыял чыгыш ясарга татар җыры бар, сәхнәсендә. әлбәттә бар. Берничә, ну, бер айдан күбрәк вакыт бар инде безнең, бәлкем, әйе. Бәлкем быелны сине күрербез дип өметләникме, ничегрәк шанслар, үзең ничек уйлыйсың, үзеңнең шансларыңны? Мин инде Битләр дисең, әйме? бик хыялланып калам. Синең өчен бу иң зур хыялмы әлегә? Хәзергә менә музыкаль индустриясында Татар музыкаль индустриясына дип әйтегез. Чөнки мин эшлим инде монда бер ел артык. Әйе, бик зур хыялым шул. Бирсен Ходай, бирсен Ходай бирсә. чыгыш ясарга. Мин инде беләм, син Татар моңа фестивалендә катнашып, икенче урын алган кеше. Үзем генә түгел, Син секстет белән. О, бу 6 кеше. 6 кеше булды. Нәрсә җырлагыз, нәрсә башкардыгыз анда? 6 кеше җырлау. Инде ул ансамбль. авыррак, бер үзем генә Әлбәттә, мин беләм, әлбәттә. Әйе. Һәм инде Һәм хәзер шулай татар җыры фестивален син качан беренче тапкыр күрдең, ишеттең? мин беренче тапкыр телевизордан ишеттем. Әлбәттә. Күрдең инде. Әйе, күрәсең. Бу ничәнче еллар, әйе? Телевизордан, радиодан күреп. Аннан соң 2011 елда үзем барган идем карарга. Насыйп булды. Насыйп булды, әйе. Яни ничегрәк инде Бик хис ошады. Менә анда ничә сәгатьләр буе басып тордык әле без. Кырыйдан карап. куркабып, сикереп, биеп басып тордык. Андагы костюмнар, андагы биючеләр, андагы менә Андагы мөхит атмосфера дип бик әйтик. менә шундый ошады. Бик ошады. Аларның шатланулары үзләренең. Мин үзем шатланам алар өчен. Әтиәниләрең менә нәрсә дип әйтә, кызым. Менә шундый шәп булыр, син дә күрербез микән берәр качан. Әйе. Сөйләшүләр бармы соң өйдә шулай иттереп? Бар. Әйткәлиләрме? Хыялланалар инде. Миннән дә катырак хыялланалар. Син анда күрергә. Мин үзем әле хыялланмыйм да даже. Куркам хыялланырга дисең. Да, хыялланырга куркам. Яхшы, ну,
Хыяллар беләсезме, алар шундый ивер ул, хыялланырга кирәк. Хыялларның бар шундый бер Иң зур хыялымның берсе инде бу. шундый бер сыйфаты, алар чынга ашалар. Шуңа хыялланыгыз, кызлар, җырлагыз, тырышыгыз, эшләгез. Иҗатыгыз һәм бәлкем сезне дә күрербез татар җыры сәхнәсендә. Алла бирсә. Яхшы, безнең Айгөл монда инде чынлап та пычак Мәшкилән. кулына шын пычак тотып, шын тавыкны турый бит. Ышандырырлык итеп турый. Әле барысы килеп чыга. Тавыклар бу безнең җүлән өчен булачакмы? Әйе. Кызлар, мин күрәм монда Айгөл гимбәсен турый башлады. Ничәптә икелешкә генә турый, әлегә билгесез нәрсә килеп чыгасын. Ләкин кызыксыну шул хәтле көчле, барысын да белербез берничә мизгелдән. Кызлар, менә күреп торасыз, безнең монда бар казлыктар, колбасалар име. Бу безнең генераль спонсорыбыздан. Тапшырыбызның генераль спонсоры Башкортстанның Октябрь шәһәрендә урнашкан Золотой Рог ит комбинаты. Золотой Рог ит комбинаты ул 20 төрле пешерелгән колбаса, 13 төрдә сосиска һәм сарделькалар, 9 төрдә каклаган колбасалар һәм төрле деликатеслар җитештерә. Әлеге бөтен продуктларда экологик чиста һәм югары сыйфатлы. Бәлкем сезнең ризыкларыгыз пешеп чыкканчы тамак ачса, авызда әйтербез әле, яме? Монсы бераз гына соңрак. Я, Айгөл, сиңа нәрсә кирәк тә, Алина сиңа нәрсә кирәк кебек. Миңа Күрәм кишер, күземнән. помидор һәм алма кирәк. Кишер, помидор, алма. Әйе. Без аны ничәдәбез? Турыйбыз? Без аларны Исәбез? угыштан чыгарабыз кишерне. Ул нәрсә өчен кирәк монда? Монда кирәк. Гимбә белән суган яны, яме? Әйе. Табада монда гимбә суган инде бар. Алина нәрсә әзерли, мин үзем дә әлегә бик чамалап бетермим, ләкин кишер, алма, помидор менә. Алар бар, әгәр дә тагын нәрсә истәмә кирәк булса, сорагыз, яме? Рәхмәт. Дуслар, безнең тапшырыбызда бер кызыклы факт Айгөл турында. Беләсез микән, юкмы икән? Мин үзем дә бу турыда күптән түгел генә белдем. Әйе. Безнең Айгөл Рәхимова бактың исә Рәсәйнең, Россия Федерациясенең иң сәләтле балалар исемлегенә кертелгән. Айгөл, үзең сөйләп узасың, ничегрәк булды бу хәл? Нинди синең казанышларың өчен гомумән ул исем бирелде сиңа? Медалең бармы? Медалем бар, китапта исемем бар, Аллага шөкер. Мин инде бик көтелмәгән әйбер булып чыкты бу. Так. Мин, Качанрак булды бу хәл? Ул 2011 елда булды инде. Так. Безнең мин как раз җәйнең каникулларда өйгә кайткан идем. Так. Һәм безнең почтага шундый бер Хат килгән. хат килде. Әни, нәрсә соң бу ди? Карый, һәм инде Ашып карасың. Ашып карасам, анда минем исем фәлән, сез кертелгән диеп, инде моны белгәч, безнең Инсур Раисович Мечен дә миңа акчалы стипендияны Арттырдымы, әллә бирде, тапшырдымы? тапшырды. Күпме булды? Сер булмаса. Сер булып калсын. Сер булып калсын, Әйтмим. Нормально. Карале, ул китап дигәннән аны интернет битләрендә карап буламысың, менә кереп, программа, исемлек бардыр бит инде. Булырга тиеш, бер дә күргәнем юк, конечно, мин аны. Үзеңнән. Юк, үземнең исемемне күргәнем бар. Китабын. Китабын күргәнем юк. Яхшы. Бу нинди казанышларың өчен? Синең музыка өлкәсендә казанышларың өченме? Инде конкурсларда катнашып йөргән өченме? Булай гына бит инде күктән төшми бит инде ул исем. Андый бакылы исем бирелми. Музыка мәктәбендә укыганда бик күп җырлап йөрдем, конкурста, бөтен Төрле конкурсларда катнаштым. конкурслардан. Әйе, шуңа күрә менә шундый хат килгән иде безгә. Төрле конкурсларда катнашкан, менә татар җыры гына калган, дуслар. Ну, көтеп калабыз. Гомумән яхшы татар җырында да менә син җиңү яуладың ди, аннан тагын берәр нәрсәләргә кадәр барачаксың, инде конкурсларда катнашачакмы? Әллә менә татар җырында әгәр җиңсәң иде, бу теоретик рәвештә дип әйтәгеме? Гипотетически диләр. Тагын инде ярышларда катнашачаксың, конкурсларда барасың, фестивальләрдә. Минем инде күптән шундый хыялым бар. Юрмалада Новая волна дигән конкурс бар. Бар. Бик катнашасым килә. Димәк, үзеңне шулай сынап караячаксың. Әйе, Алла бирсә, Әлбәттә, моның хәтле сәләтле бала булгач инде, катнашмасаң инде, белмим, яхшы. Айгөл, монда гимбәләрне син кайда пешермәкче буласың, әзер кыздырмакчы буласың? кыздырабыз без аны. Кыздырасың кәчтүрелдәме? Әйе. Бик кызык, әле миңа бик кызык. Менә ничә градус саклыйм мин аны. Катып булсынмы? Гимбәләрне сал шунда. Юк. Яхшы, гомумән безнең әлеге савыт сабалар инде, барысы да безнең спонсорыбыз Кладовая посуда кибетеннән. Кладовая посуда ул кулай бәядән күпләп һәм азлап сатып алу өчен савыт сабаның зур сайлау мөмкинлеге. Телефоны 275 80 41, сайт адресы www.posuda.ru. Сал гимбәләреңне. Анда майда бер нәрсә кирәк, нәрсә көтәсең? Хәзер. Булат, ничә кызмыйсың әле? Май салдыңмы? Чөнки аның Май салдым, әйе. уты азрак, беләсеңме? Менә атын әзерләдем. арттыра кирәк, менә шул. Ярар. Майда сал, яме?
Алинәнең суганнары кыза башлады. Һәм кызачак Айгөлнең дә суганнары әлегә кәчтүрелгән. Ә хәзергә реклама. Тәмле крәшебез дәвам итә һәм инде реклама вакытында Айгөл җылап та алды бераз гына. Әнисен сагынып дип уйлый күрмәгез суганнан елый. Яхшы сетра нәрсә салабыз монда? Хәзер тавыкны Тавыкны да шунда. Әйе, менә шулай кирәк. Ну, гадәттә бөтен хуҗабикәләр инде алар кыздыралар табада. Айгөлнең ысулы буенча. Безнең мексиканский. Әйе, безнең Мексикада таба юк ди. Шуңа күрә анда бөтен нәрсәне кәчтүрлегенә кыздыралар. Вот, ичмасам бездә биек тауда, шулай кыздыралар табада. Кыза Алина. Инде мин сине беләм хәзер син бит заочно укыйм дисең, шулай бит? Әйе. Мин инде беләм Алина безнең заочно укыгач тагын май саласыңмы? Башта майны бик салырга теләмәгән, хат тундырды гына. Син бит эшлисең. Балкыш иҗат йортында бу бик тода. Әйе. Анда балаларга нинди фәннән нәрсә өйрәтәсең? Балаларга вокал өйрәтәм. Җырларга өйрәтәсең. Әйе, Ничә яшьлек җырларга. балалар йөрисең? 5 яшьтән 18 яшькә хәтле 18 яшькә кадәр балалар. Уның хәтле балалар 18 яшь. Әйе, миннән дә зуррагалар. Аларга әллә ничек инде алар миңа Алина Затун дип йөриләр. Мине. Алина Затуна, әйе. Мин кайсы вакытта онытылып китәм. Привет, привет дип кенә. Алар бит инде миңа исәнмесез дип әйтергә тиешләр. Мин шулай китереп алар белән Онытылма. онытылып китәм. Май салырга оныткан кеше оныта инде шулай. Яхшы, әйе, нидер конкурсларга, фестивальләргә әзерлисең балалар. Видеога бик әзерләнәбез. Йолдызлыкка. Ватаным булды менә әле генә конкурс. Анда бер кыз белән җиңдек инде без. Беренче урын алдыгыз. Беренче урын түгел инде, менә просто диплом алдык. Гомумән бу эштә менә Анда барысына да диплом гына бирәләр. район хакимияте булышамы, ярдәм итәме? Үзе индеп сезне әйдә катнашыгыз диләрме алар әгәрдә? Әллә үзегезнең инициатива? инициатива? Инде анысы бик тауны күтәрәселәре килеп, менә шул теге дәрәҗәне күтәрер өчен без балаларны чыгарабыз, әйбәт тавышлы балаларны. Сәхнә тота белгән балалар. Киләчәк ничек өметлеме безнең татар эстрадасының киләчәге? Өмете бар инде. Бар инде. Бар дип әйтер идем. Талантлы балалар бик аз. Бәлки мөрәҗәгать итәргә кирәктер. Юк, бу ул талантлы балалар бар, ул беркайчан да бетмәгән. Бәлкем ата-аналары китермиләрдер. Шуңа күрә әгәр дә биек таулар сез хәзерге вакытта карыйсыз икән, әлеге тапшыруыбызны, балаларыгызны алып килегез Даутова Алина Азатовнага. Вокал дәресенә. Айгөл, әйе. Крабовый палочкадан кирәк. Әле бу пешатырсын, без салат ясарга. Тута пешәтерсен ди, моның бит суы юк, бу майда гына. Бу гөмбәләр Гөббәнең суы чыгачак. гөмбәнең суы чыга, әллә нәрсәләр беләсең. Я кирәк крабовый палочка һәм Сметана, каймак. каймак, әйе, һәм майонез. Җитә. Җитә. Яхшы, яхшы. Бар ул бездә. Безнең тылсымлы суыткычыбызда. Бар да бар ди монда. Я, Менә бик зур. алардан нәрсә әзерлисең син? Бу Жульянга кирәк. Нәрсә эшлисең бу крабовый палочкадан? Салат ясыйбыз. Исемә син салат кайсын таптыңмы соң бер? Тапмадым әле. Хәзер Бу яхшы уйлый тор. Мин сиңа майонез алып киләм. Алина, Миңа да сиңа кирәк буламы бер нәрсә? Әйе, миңа майонез кирәк булачак. Менә бит безнең майонезлар бик күп. Рәхәтләнеп пешерегез, яме кызлар. Безне көтеп калабыз сезнең кулинар шедеврларыгызны. Безнең күтәрелә. Әзгенә, ну, калсын әйе. Басыра кирәкме утын ничегрәк? Юк, кирәкми, бер нәрсә эшләмә. Инде мин сырым сезнең клипларыгыз турында. Алинаның әлегә клиплары юк, хыялы бардыр дип уйлыйм. Берәр җырга клип төшерергә. Якын тирәдә якын киләчәктә нинди җырга? Әле уйлап куйдыгызмы берәр җырны? Берәр җырны син беләсең икәнсең минем җырларны? Син әйт мин аны, ишәп белмәскә. Бәлки җыймам микән сабырлыгым? Әйе. Беләбез аны Бәлки ак җырны. күлмәкләрем дигән җыргадыр, белмим. Әлегә уйлыйсың. Әйе, ну моңсу җырга. Моңсу җыр. Моңсу. Син күбрәк моңсу җырлары килеп яратасың башкарырга. Әйе, күбрәк ышанам. Айгөл, мин дә беләм син таксида бик каты йөрдең бер клибыңда. Әйе. Әйе. Үзең машинада йөри беләсеңме? Ничек дөрес әйтәләр? Хәзер беләм. Юк, ничек клип өчен өйрәндеңме йөрергә? Клиптан соң өйрәндем. Права алдың. Правага әле Алып алмадым. җиткәнме, укыйсыңмы син? Әле укыйм әйе. Алина, син ничек бу өлкәдә? Мин инде укыдым. Праваң да бар? Инде минем правага. Машина гына юк. Машина юк. Алып бирүче юк. Биектау хакимияте. Рөстәм Галиевскә мөрәҗәгать итмә. Кемгә? Кайсына да булса. Мәдәният министрлыгына мөрәҗәгать итик әле без гомумән. Машина бүләк итмәссез микән, Балаларны бигрәкләр дә нык
үйрәтер иде. Әйе, Вокал конкурсларга дәресләрен. йөртер иде. Конкурсларга йөртер иде машинасына тартып. Алай болай артык машина булса, мөрәҗәгать итегез. Бүләк итсәгез була. Без каршы түгел. Достар, күргәнегезчә безнең тәмле көрәшебез бик кызу дәвам итә монда. Кызлар тырышалар әлбәттә, һәрберсенең җиңеп чыгасы килә. Ләкин әле сезнең ризыкларыгыз пешеп чыкканчы мин дә әйткәнем, тамак ачса без сезнең белән әлегә безнең генераль спонсорыбыз Золотой Рог ит комбинатыннан булган казылыклардан авыз итәбез дип, кызлар алыгыз. Әйе. Рәхмәт. Рәхмәт сиңа. Айгөл, син ничек? Мин менә шулай. Шулай. Миңа калмады да. Рәхмәт, мин кул белән алырмын. Миңа иң зур рөхсәт. Инде чынлап безнең тапшырубызның генераль спонсоры Башкортстанның Октябрь шәһәрендә урнашкан Золотой Рог ит комбинаты. Золотой Рог ит комбинаты ул 20 төрдә пешерелгән колбаса, 13 төрдә сосиска һәм сарделькалар, 9 төрдә каклаган колбасалар һәм төрле деликатеслар җитештерә. Әлеге барлык бөтен продуктларда экологик чиста һәм югары сыйфатлы. Генераль спонсорыбызга зур рәхмәт. Айгөлнең салаты тиздән әзер буладыр дип уйлыйм мин. Син әле тагын башка ингредиентларны саласың монда. Монда хәзерге этапта нәрсә бар? Сыр, крабовый палочка дигән әйбер. Әйе, тагын шикләвек, әштергән шикләвек. Инде суган. Суган. Әйе. Аңлашылды. Син дә салатыңны әзерләй башлагансың бит инде. әзерләй Нәрсә турап салдың анда? Алма, Алма, помидор, анарсың татлы борыч, борыч. болгарский, Шулай шикләвек саласың. шикләвек, әйе. Синең хәерле итә беләм салатым. Тавык Тавыкны салабыз, тавыкны алабыз әле без аны. Тавык пешкәндер инде ул. Әйе, безнең монда макарон да пешә. Пешеп килә макаронның, бу син токмаш дигән инде. Токмашы булып җитмәде, макарон тавыкны алабыз. Яхшы. Кызлар, үзегез менә бу тавык дигәннән, ит дигәннән, ит ризыкларны еш кулланасызмы, ашыйсызмы, әллә инде диеталар саклыйсызмы? Модный хәзер бит диеталар бездә бик күп. Рәхәтләнә башым. Ник яратам. Так. Тавык итләре. Тавык Кайсына ите күбрәк өстенлек? барсында ашыйм. Гомумән үзегез кызлар фитнес, кайдыранда салларга җирисезме? Вакытыгыз каламы? Буламы кастрольләрдән, укудан тыш? Әйе, кәчтүрләрдән тыш. Кастрольләрдән. Мин вообще 10 ел бию белән шөгыльләндем. Профессиональ рәвештә. Әйе. Яле биим күрсәт әле берәр нәрсә. Карыйга әле, шаккатыйга әле. Хәзер бию белән. Нинди биюләр бийдең? Классика, халык биюләре? Халык түгел, модерн, партер, шундый менә. Партер? Стильный. Партер инде ул Беләм мин партер нәрсә икәнен. Нәрсә соң, нәрсә соң берәр инде хәрәкәт күрсәтең дә шунда, кызык. күрсәтә алмыйм, анда бит идәндә ясарга кирәк. Идәндә? Әйе. Без түшәмдә инде алайса. Әйе. Яхшы. Тагын самболар Латин Америка. Юк, анда. Заманча бию инде бу. Әйе. Нишләп син сәхнәдә менә хәзер бер-ике шундый элементлар кыстырып җан? Чөнки халык ярата бит безнең. Җырлап, биегәнне биеп җырлаганны. Миңа Бигрәк тә биеп җырлаганны. минем шундый бии торган җырлар юк, конечно. Теге Шулай да. шулай да, вакыт күрсәтер дип уйлыйм. Син бөтен халыкның ушын алып яздыр белә җыр. Үзеңнең профессорың белән киңәшләшеп, бәлкем профессор дигәннән без инде беләбез, диме, Салават Фатхетдинов Закиевичның татар эстрадасы кафедрасында син белем аласың бит? Аның классында. Гомумән сөйләп кит әле безгә. Нәрсәгә өйрәндең анда? Һәм гомумән ул үзе укытучы буларак ниндирәк кеше? Безгә кызык бит менә. Тамашачыларга кызыктыр дип уйлыйм. Салават Закиевич. Салават абый. Абый. Салават абый. Беләбез ул җырын, син сөйлә аның турында. Нәрсә Нидирәк укытучы менә ничек, нинди фәннән керә ул, ничек укыта ул? Ул бездә укыта эстрада дигән шундый Фәнне. Әйе. История эстрада дип атала инде. Эстрада кайчан башланган иде? Әйтеле ничек өйрәндең син аны дәресләр? Имтихан алыйм әле. Салават абый белән бергә хәт тикшерәбез, әйе. Юк, кирәкми. Тикшерергә мине. Но ул бездә бик требовательный укытучы, бөтен экзаменнарда ул безнең җырлавыбызны тыңлый. Так. Аннары үз фикерен әйтә. Турысын бәреп әйтә инде ул, әйе. Син булдырасың, син булдырмыйсың. Әйе. Шулай да булырга тиеш дип уйлыйм мин, чөнки гел безне мактап торсаң, даже безне мактарга кирәкми. То безнең Борын күтәрелеп китә, үзебезгә ышаныч ныгырта дисең инде. Йолдызлык шире башланырга мөмкин. Яхшы булса да начар бергә кирәк дип. Әйе. Шундыйрак укытучы дисең. Бик безгә ошый. Сезнең быел бит инде соңгы ел. Әйе. Әле билгеләдегезме, кая каршы, кая үткәрәсез ул бәйрәмне, гомумән? Әле ансы юк, потому что безнең дипломный концерт
булачак. Булачак ая шуңа әзерләнеп торабыз. Чакырырсыз. Алла бирсә. Biz de килербез, яме? Алина, син нинди хәсәнге вакытта менә балаларың белән кайда нинди конкурсларга әзерләнәсез? Яңа елга әзерлек эшләре башландымы менә? Яңа ел бит нәтиҗәдә тиздән. Яңа елга әле әйтеп Аерым. китәсем килә, теге елны мин Кыш бабай булган идем. Үзең Яңа елда. каркызыдыр инде кышабай түгел. Кыш бабай булдым. Кыш бабай булырга туры килде. Чөнки тавышым минем шундый. Кыш бабайский. Әйе. Нәрсә диде? Ха-ха-ха, балалар. Мин инде былай керәм. Эй! Менә шулай керәм. Шуннан. Bir-iki фраза кыш бабайча иде. Яра кешене куркытып. Юк, инде куркыту түгел, кызык бит. Юк, инде алай итеп куркытып тормыйбыз. Кыш бабай булдым. Аннан соң Күпме кыш бабайга ышанган 18 яшьлек балаларның хыялларын шәл-пәрәмә китердең син әлеге мизгелдә. Алар бит чын кыш бабай дип уйлаганнар, син ярдәм да салдың. ну алар Әйе. алай дип уйламаганнар дип уйлыйм инде мин. Кыз дип. Без бөтен нәрсәне эшләп карадык. Монда ак әйберләр белән, бөтен буяп. буйлар белән буяп. Мине киендерделәр. Капшык мендәрләр урадылар Хаты. периметр буенча, син бит. Биле якынча моның хәтле син бик аш, ябык кыш бабай булгандыр дип уйлый күрмәгез. Мендәрләр ураганнар да шулай булып чыкты бу. Туннар кидереп Әйе, үстеңә. туннар, бик күп киемнәр киртәләр. Күтәр алдыңызмы син аны бер 30-40 килограммны? Аннары соң мин, наверное, бер 4-5 килоны Әйе. ташлаганмындыр инде. Тагын да. Әйе. Быелны үтә күренмәле кыш бабай булачакмын ди. Бу елны инде булырмын дип уйламыйм. Кирәк түгел. Арыдым. Арыдым. Булды кирәк. Бу нәрсә белән бәйлисең син? Егетләр юкмы әллә? Шуның белән бәйлеме? Мин бераз Егетләр- макарон тикшереп алайм әле, яме? Егетләр юк инде, әйе. Егетләр, барыгыз биек тауга эшләргә. Әгәр дә кыш бабай буласыгыз Егетләр килсә, җитми анда. кем гомере буе кыш бабай буларак хыялланган, барыгыз биек тауга. Ничек дип аталар? Балкыш. Балкыш иҗат йортына. Әйе. Я нәрсә булган синең анда? Җитәме штыкка бару? Инде бик матур булып хәстәрләнгән. Дуслар, мин инде күрәм монда безнең финиш сызыгы якынлаша. Бик тиздән. Соңгы штрихлар дип әйтәләрме, нәрсә калды монда менә башлыйк әле әйдә без. Нәһә кыздырылган Алинадан. Әйе. Менә сиңа салабыз. сот. Әйе. Монда беренче Монда каты. тавык безнең каты була. гөмбә, суган, кишер. Син салган арада Айгөл мин күрәм менә бу үзенең пешкән Мексика камырларын айыра башлады. Айырып өстенә гөмбә белән менә бу Тавыкны сала. Бик оригиналь. Минемчә бик оригиналь. Метод ысул кемнәр алай эшләп караган, эшләп карас. Әле ашагач тагын бер әйтербез. Так, булды. Аннан соң моны җәябез. Так, һәм җыябыз матур Тигез итеп. итеп җәябезме? Тигез иттереп, әйе. Куркма җәяргә син. Дәдә үзем җәйеп бирәм. Күбрәк булай җыймы? Әйе. Мин үзем дә торып җәйеп бирәм. Сиңа булыша. Минем бит бар тәҗрибә күбрәк. Бераз дип әйтим инде, мин әйткән булыйм. Яхшы, моны өстенә макарон да сала шулаймы? Макарон. Әйе, һәм макарон. Һәм сыр кирәк булачакмы сиңа өстенә? Сыр аннары өстенә, аннан соң майонез. Майонез да әле салабыз. Әйе, майонез. Моның майы күп, майонез кирәк буламы инде сорау туа хәзер миндә. Майы күп түгел аны. Тигезләргә тырыштык. Так, Хәзер җыябыз икенче бу каты. үзенә күрә катлы бәлешкә яшаган. Макарон да китте монда. Макарон китте. Биек тау макароны. Әллә кызлар җырлап күрсәтәсезме? Берәр җырлый эшләсәгез күңеллерәк бит. Кухняда гомумән анда юкмы гадәтегез җырлый торган? Җырлый эш башкарып Тыңлый торган. торганга бар минем. Әйе, минем дә. Җыр тыңларга яратам. Тыңлый, күбрәк башкаларын тыңларга яратасызмы, үзегезнең җырларын? Тәк, менә монда Башкаларга күбрәк. Яраткан кумирыгыз, җырчыгыз бармы дип сорыйммы? Сарасам ярыймы? Кемнең җырларын тыңлап үстергән бирәк? Ах, итеп. Менә була бит инде. Зәйнәп Фәрхетдинова, Гүзәл Уразова. Гүзәл. Альфия Авзалова, мәсәлән. Син тыңлап үстең. Әй, тыңлап. Исмәдем, конечно. Хәзер тыңлап. Хәзер тыңлап йөрим дисең. Әйе. Инде Айгөл монда бизә бетерә үзенең әлеге жульяннарын кулың эләкмәсен, яме? Без ашыйсы бар бит әле аны. Без Алинаның шулай бу шедеврын, кулинар шедеврын духовкага тыгабыз ничә минутка? 5? Менә бу сыр эрелек. Әйе, 5 Ерлек вакытта. 6-7 яки Яхшы. Китте. Бисмилланы әйтеп, духовкада пешеп чыкяме? Берничә мизгелдән нәрсә пешеп чыкканы, нәрсә әзер булганы без белән күрербез. Инде бик тиздән хәзергә реклама.
Достар, тәмле керәшебез инде тәмам дип әйтсәк тә була, ләкин нәтиҗә әле чыгармадык, нәтиҗә чыгарабыз хәзер кызлар. Кайсыгыздыр сезнең бәлкем җиңәр, бәлкем юк. Әле күз күрер ди, шуңа минем ашап карыйсым килә. Нәрсәдән башларбыз икән без? Беренче. Менә син синең запеканкаларны, әйме? Синең салатларны, синең запеканкалардан без инде әзер. Алина Даутованың духовкада пешеп чыкты әлеге запеканкасы. Бер кырыйга салат сал син безгә. Бик күп кирәкми, зур кирәкми. Бәләкәй генә монда, бәләкәй генә урын. Хәзер. Так. Иң беренче салатны салыйм. Салатның безнең исеме Хәерле иртә дип атала. Хәерле иртә Биектау дип атала. Салатның исеме. Ага. Җитәч дә без Айгөлдән шул булды. Нормально. Җитте. Дозы җитте, так. Шунда ук бер кырыйга запеканканың исеме ничек булды? Кыяшлы Биектау дип атала. запеканка. Кыяшлар куйды, күрмәй менә күрсәгез әйбәтрәк. Бер кыяшы белән. Ай. Ашысы килеп бетте, көтә. Сезнең ризыкларыгызны. Син бу берне пешереп караганың бармы сезнең? Әлбәттә. Так. Булды? Сырлары чыкты, тәмле Сырлары, шунда. ай сырлары. Сырлы булды башымда, сырлы булды. Рәхмәт. Рәхмәт Алина. Я, Айгөл, ал үзеңнең шәнечкеңне. Кап карыйк әле оппонентыңның салатларын. Башта иң элек. Бисмилла. Тәмле. Үзә умтәлне иттең әллә? Тәмле дип әйтә куркасың әллә? Курыкма син, ялма. Запеканка. Салат шәп. Бик җиңелчә, рәхәт кенә. Әле макарон. Сырлы макарон яратам мин. Тәмле. Астында шундый тәмле бер. Бераз тыздырак, ләкин Тәмле. бик тәмле. Куркып калды үзем. Барысы тәртиптә, үзеңдә ашап карасын дип ышанып калабыз. Так. Аңлашылды, рәхмәт, молодец. Шаккаттырдың, чынлап та бик каты шаккаттырдың. Һәм инде мин синдә шулай дип уйлыйм, зур түзлек белән киттек без. Алина белән Мексика жульенын пешеп чыкканын. Я, шаккаттыр безне Айгөл. Әйдә, баштан салат салабыз. Әйдә. Синең салатның исеме? Крабовый булсын инде. Юк инде. Аның Хәерле иртә Биектау, синеке Хәерле кич түбәнкама. Әйе, шуларыз. Исеме шулайрак аталачак. Так. Менә шулай. Һәм Жульен. Хәзер. Без икәү Алина белән шуңа күрә безгә икәү кирәк. Хәзер. Ай. Иелеп торганы бик яхшы. Үзенекен куап карамады, әлбәттә. Әйдә башлык оппонентныкыннан. Айгөлнең салаты. Хәерле кич түбәнкама. Хәерле кич. Шәп. Шоя тызлырак. Тызлырак. Тызын кызганмаган. Кемгә гашык булдың, Айгөл? Бик нык кызганмаган дигән. Һәм инде әлбәттә Жульен. Белән ашырга кирәк инде. Шулаймы? Әйе. Мин ашарым моны ул белән. Ләкин Бу белән авыррак шу. авыррак. Бик тәмле дип уйлыйм. Кияүгә бирелеп булганмы инде ул? Булган. Бирәбез. Кызлар икесендә кияүгә бирелек. Инде моны аша кирәк кул белән тотып. Әйе. Беренче чиратта зур рәхмәт килүегез өчен. Шуны әйтеп куям мин башта. Вакыт табып шундый кулинар ризыклар пешереп күрсәткән өчен әлбәттә зур рәхмәт. Мексикада барып кайттык, Биектауда да булдык инде шунда бер юлы. Салатларыгыз икегезне дә әйтеп куям. Әйбәт, яхшы. Ләкин тузны кызганмагансыз, Айгөл дә, синдә дә туз бар, шуңа күрә тузны чамалабрак. Әлегә бит теге ул тәҗрибә белән килә ди. Ул әйберләр запеканка килгәндә шулай ук. Миңа бик ошады, бигрәк тә менә шулай макаронны пешереп, өстенә салып, сырлап, һәм майонезлап бик тәмле килеп чыга икән. Молодец. Рәхмәт. Афәрин. Һәм әлбәттә инде синең дә менә шулай итеп Жульенның зур кисәкләре, бу бигрәк тә күбрәк иратлар өчендер дип уйлыйм мин аны. Шулаймы? Чөнки иратлар зур кисәкләрне ираталар. Әлбәттә Жульен дигәч без барысында күзәнлек китәбез ваклап туралган, шул ук тавыклар, гимбәләр, ләкин синең кисәкләрең зур. Авызны зур ачып ашарга кирәк. Тотып, менә мондый оригиналь шишелеш дип әйтик, бу чиракта камыр белән шулай бик оригиналь. Монда мин бүген сездән җиңүче ясый алмамдыр. Айырып, кемдер миңа бигрәк тә ошады менә сезнең салатлардан айырым. Салатларга мин бераз гына әлбәттә дүртле билгеләр куярым икегезгә дә. Инде әйттем ни өчен икәнен. Менә синең Жульенга 5, һәм синең запеканка шулай ук 5. Нәтиҗәсен үзегез чыгарыгыз. Кызлар, көрәшегез гадел булды, дөрес булды минемчә, һәм миндә мөмкин кадәр объектив фикер әйткәнмендер. Син ризыкларга килешәсезме? Әйе. Әйе. Килешә. Монда алайса безне әйтәбез инде дусларча ничия диләрме әле?
Һәм әлбәттә безнең спонсорыбыз Кадавай посуда кибетеннән сезгә балалайка дип уйламагыз. Әйе, мандалина түгел, банджо түгел. Булар таба. Нәрсә кирәклеген беләсез. Айгөл аптырап калды. Неужели пешерергә туры килер инде дип. Бу тапшырудан чыккач та, әлбәттә туры киләчәк үзегезнең гаиләгезне, әниләрне, абыйларны, киленнәр, җиңгиләрне сыйлагыз, яме? Кыздырып үзегез сәй. Кызлар, тагын бер кат рәхмәт сезгә. Һәм инде әлбәттә рәхмәт безнең тамашачыларыбызга. Тәмле булсын ашларыгыз һәм һәр атнасын онытмагыз карап барырга. Тәмлек рәшик телеканалында. Сау булыгыз.